Чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән дәвам итәбез. Әниебез Зиядинова Сара Җәләли кызына 100 яшь дип башлана безнең студиябызга килгән беренче котлау хаты. Төнеки авылында туып үскән әниебез Югары Шытсу авылында гомер итә. Инде күп еллар байлар сабасында кияүбез Абдулла белән сеңлебез Нурфия тәрбиясендә кадер-хөрмәттә яши. Без аларга бик рәхмәтле, эшләгән изгелекләре үзләренә меңе белән кире әйләнеп кайтсын. Кадерледән кадерле әниебез, яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Без һәрвакыт сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Кояш җиргә нурын сипкән кебек, синнән әни нурлар бөркелә. Без телибез сиңа кояш гомере, кояш кебек син дә бер генә. Кадерле әниебез, ихлас күңелдән сине туган көнең, юбилеең белән тәбриклибез. Син безнең өчен кояш, яшәргә дәрт өстәүче, олы җанлы изге кешебез. Әни, Ходай сиңа иң кадерлесе тән сәламәтлеге, күңел тынычлыгы, иман байлыгы, хәүф-хәтәрсез имин көннәр насыйп итсен. Балалар игелеге күреп, оныгыныкчыклар сөеп, безне сөендереп яшәвеңне телибез. Ходай биргән гомереңне сәламәтлек, тынычлык белән яшәргә язсын. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе сине бер кайчанда ташламасын. Балаларыңның хәсрәтен күрмә. Алар сиңа куанычлы хәбәрләр генә китерсеннәр, игелекле эшләр генә башкарсыннар. Күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, без балаларыңа яшәеш чыганагы булып торуыңны телибез. Балалар игелеге, оныгыныкчыклар куанышы гына насыйп булсын сиңа. Кадерле әниебез, җир шарына аваз салган көннән бала өчен иң кадерле. Син ул әни, ничек кенә итеп кайтарырга сиңа кадерне. Еллар үткән саен гомер үтә, риза булыйк картлык килгәнгә. Без Худайга шундый рәхмәтлебез, сиңа озын гомер биргәнгә. Сиңа атап сәламәтлек сорыйк, яшик әле шулай бергәләп, мәшәкатьләрне дә шатлык итеп, еллар чакларда да көлгәләп. Күңелләргә моңсу була калса, бушатабыз сиңа йөрәкне. Әни, синең бүген туган көнең, кабул итче безнең теләкне. Син булганда без һаман да бала, зур булса да инде яшебез. Без балаларың, оныгыныкчыкларың, синең җылың тоеп яшибез. Кадерле әниебез, Ходай Тәгалә сине саулыгыңнан аермасын. Безгә биргән яхшы тәрбияң, хәер-фатихаң, төпле киңәшләрең өчен мең рәхмәт диеп сиңа әйтәбез. Зур хөрмәт белән балаларың Мәксүд, Нурфия, Галинур, Нурзилә, килен кияүләрең, 11 оныгың, 15 оныкчыгың исеменнән кызың Фәүзия белән кияүең Нургаян диелә котлау ахырында. Хөрмәтле туган көн иясе Сара апа, чын күңелдән сезне шушындый зур, олуг, бер гасырлык 100 яшьлек юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Алга таба да исәнлек, саулык белән якыннарыгызның кадер-хөрмәтендә, балаларыгыздан, оныгыныкчыкларыгыздан бары тик игелек һәм шәфкать күреп кенә яшәвегезне теләп калабыз. Тормышларыгыз алга таба да матур булсын. Şeşeler bile ağardı dime, uylaman gel katılıp durunda, kolunda uzgen şeşekler sıman şıyıldığın gel senin yanına. Partaymalı seni bir de bezini yürek şamasa üttü ömürlerdi ayırmalı biz gelip gürlem yaşaysın. Şırları bizge şırladı, üsterdin bizini seni
Aşık biz Dirli yaklarga Biz varımızda Rahmetli sina Varıttayım elim Engel kartayım elim Seni bitirizini Yürek şalasa Ömürlerdi Aygırmalı Biz gelin Gürlep yaşaysın Dünyada var biten geyler Saklarga giren bizge alarını Vartaymasınlar Bengige alan Engeyler bizini Durmuşunu yemin Arttayım elim Engel arttayım elim Seni bitirizini Yürek şalasa Üttüz ömürlerdi Aygırmalı Biz gelin Gürlep yaşaysın Хәзер инде без зәңгәр экраннар каршына Лышыңар авылында яшәүче Закирова Мөсәвирә Вәли кызын дәшеп калабыз. Саба районы Лышыңар авылында гомер итүче Закирова Мөсәвирә Вәли кызының 5 майда 80 яшь тулган көне дип башлана безнең бу хатыбыз. Газиз кешебез, кадерле әниебез, шушындый матур бәйрәмен көнендә без сиңа ихлас күңелебездән котлауларыбызны юллыйбыз. Кадерле әниебез, бүген синең өчен дә, безнең өчен дә якты, илаһи, зур бәйрәм. Җир йөзендә әнидән дә якын, әнидән дә рәхимле, олы, җанлы зат иясе юктыр. Дөньяның рәхәтен, тормышның михнәтен, күңелнең сафлыгын, намысның паклыгын аңларга өйрәтүче, үз җаны аша уздырып күкрәк сөте белән иман иңдерүче әни. Күкрәгеңә кысып, җан җимешем балам дип йокламыйча, көннәрне төннәргә, төннәрне көннәргә ялгаучы әниебез. Син булмасаң, без оясыз кош, моңсыз җыр. Җырсыз сандугач кебек, яшәүебезнең яме дә, тәме дә булмас иде. Аллаһының мең рәхмәте яусын сиңа, безгә яшәү нуры биргәнең өчен. Озын гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, без балаларыңа яшәеш чыганагы булып торуыңны теләп калабыз. Әни, синең юлларыңа бәхетләр яуса иде, безнең өчен һәр чак шулай шатланып торсаң идем. Иң изге теләкләр белән кызларың, кияүләрең, оныкларың, оныкчыкларың, бу теләкләргә кода-кодагыйларың да кушыла. Хөрмәтле Закирова Мөсәвирә Вәли кызым,
80 яшьлек зур юбилей көннәрегез мүбәрәк булсын. Гомерләрегез бәхетле, бәхетләрегез озын гомерле булсын. Һәм инде иң якын кадерле кешеләрегез өчен иң сада газиз кеше булып яшәвегезне теләп калабыз. Бәхетле булыгыз. Җырлы бүләк тапшыруына килгән котлау хатлары бүгенгә менә шулар иде. Чын күңелдән барлык туган көн ияләрен үзләренә генә хас булган бәйрәм көннәре белән, үзләренең көннәре белән тәбрик итәбез. Сезгә саулык, сәламәтлек белән алдагы көннәрдә дә шатланып, сөенеп яшәвегезне теләп калабыз. Һәм инде Сабан укымнары телевидениесына сездән котлау хатлары да көтеп калабыз. Языгыз, сезнең кадерле кешеләрегезне бергәләп тәбрик итик. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз һәм көннәрегезне, елларыгызны матур һәм тыныч үткәрегез.